Hürmetli milletteşlerimiz, Россиянең 68 төбәгеннән милләт җыенына бик күп милләттәшләребез, иң актив татарларыбыз җыелды. Һәм менә шушындый чарага килгән безнең Сахалин утрауындагы бик ерак араларны якынайтып килгән милләттәшебезнең берсе Сахалин утрауы татарлары оешмасы җитәкчесе Зәкия ханым Вәлитова. Без сезгә аның белән әңгәмәне тәкъдим итәбез. Зәкия ханым, исәнмесез? Казанга килүегез белән без бик шатбыз. Аралар ерак булса да, якын булган кебек елмаеп килеп җиткәнсез. Казан бит безнең әтиебез, әниебез кебек, без үз йортыбызга кайткан кебек, туган йортыбызга кайткан кебек кайтабыз, менә шатланып кайтабыз. Казаныбыз бит ул. Монда авыз тутырып татарча сөйләргә була. Безнең татарлар безнең очрашабыз, төрле төбәкләрдән килгән татарлар белән без уртаклашабыз, төрле чаралар турында сөйләшәбез. Шуңа күрә без Казаныбызга шатланып киләбез. Менә безнең бу бик зур бәйрәм, 100 еллык бәйрәм. Шуңа күрә бик тә тырыштык килергә. Аллага шөкер. Менә Сахалин утрауында әлбәттә татарлар үз тормышларын, үз көннәрен сезнең белән бергәләшеп алып баралар. Без аларның башкарган эшләрен, гореф-гадәтләребезне саклау буенча да күреп торабыз. Шулай да телебезне саклап калу, татар телен укыту, балаларга менә шушы милли гореф-гадәтләребезне сеңдерү һәр җирдәге кебек үк сездә шундый проблема бар. Менә сез уңай хәл итү өчен нәрсәләр эшлисез? Без бик күп эшлибез балалар белән. Менә бездә әбиләрнең хоры була алмады, менә никтер эш алмады. Менә балалар безгә төрле милләт балалар да безгә чабып киләләр. Татарча җырлыйлар, татар тарихын, татарлар ничек торганнар, шулай өйрәнәләр. Шуңа күрә без бик шат, менә безнең татар телен, татарның гореф-гадәтен, татарның культурасын шул балалар ашада. Алар үзләренең дус балаларын алып киләләр, төрле милләт хатын. Без аларга каршы түгел. Аларның даже бездә бит менә корейслар тора инде. Шул кореец балалар да безгә йөри. Аллага шөкер, безнең бит милли уеннарыбыз бар. Менә Сабан туйларыбызны үткәрәбез. 15 ел инде менә без менә Сахалин тарихында иң беренче Сабан туй үткәрдек. Шуңа күрә дә без бик тә шат, менә шулай тырышып эшләгәнгә инде. Ну, әлбәттә менә бар татар телен никтер кирәкми дип әйтүчеләр дә бар, татар телен татарлар. Шуңа күрә без аның белән дә эшлибез. Аларның менә гаиләләре белән эшлибез. Татар теле кирәк, татар теле матур дип төрле чаралар аша менә шушыны җиткерергә тырышабыз. Әле дә ярый Татарстаныбыз бар. Әле дә ярый безнең менә президентыбыз Рустам Нургалиевич Миңнеханов безнең ерак-ерактагы төбәкләрдә торган татарларга игътибар итә. Менә ул Сахалинга килде, Сахалин татарлары белән очрашты. Безнең хәлләребезне сорады, нәрсә кирәк дип. Менә шундый президентлар Без бик тә горурланабыз, без татар икәнлеккә. Бер нинди халыкка да 120 төрле халык тора Сахалин утравында. Бер нинди халыкка да алай килеп әйтүче юк. Президент түгел, булай да әйтүче юк. Аларның хәлләрен дә сораучы юк. Безгә китапларда килә. Хәзер сайтларыбыз, хәзер Шаян ТВ, ТНВ-ны карыйбыз, елап карыйбыз Татарстан ТНВ-сын Сахалин утравында. Даже Курилда да карыйлар. Менә Курил утравы, Сахалин Курил утравы без бит бергә. Безнең бөтен утрауларда, бөтен районнарда бар оешмаларыбыз. Аллага шөкер, 15 ел içində без уже аякка бастык. Менә әгәр дә безне Татарстаныбыз поддержать итмәсә, без егылайдык инде. Аллага шөкер, менә Татарстаныбыз поддержать итә. Китап кирәкме? Китап. Артистлар кирәкме? Артистлар. Төрле бәйрәмнәр, төрле методик ярдәмнәр, министерство образованиеда, культурада, бөтенесе безнең белән эшли. Бөтен дөнья татар конгрессының монда инде безгә керткән өлеше ул бигрәк тә зур инде, таудан да зур. Шуңа күрә шатланабыз, горурланабыз татар булуыбыз өчен. Әмма ләкин бар төрле проблемалар. Аларны эшләп була, эшләргә кирәк. Җиңсез теләк булсын эшләргә. Да, җиңсез ганып эшләргә кирәк. Аллага шөкер эшлибез. Зәкия ханым, менә Тайсырның 100 еллыгын бәйрәм итәбез. Республика көне әйбет. Шушы уңайдан безнең барлык милләттәшләребезгә нинди теләкләрегез? Мин геләтәм, хөрмәтле милләттәшләребез, кадерле президентыбыз Рустам Нургали улы.
Sizge ızın gümür, mine Tatarstanımızga gir zor uңışlar tilibіз. Mine şulay biz gırıranabız, mine şunday Tatarstanımız çeçek atıp tura. Xalık mında, bütün xalık anda türlü millet halkı yaşay, dus yaşaylar, girleşip yaşaylar. Mine şulay xalık gel kürevnip tura xalıkın gezinden xalık mında yaxşı yaşay. Şad yaşay, şuna göre barımızga da sağlık, selametlik, zor uңışlar, igel körüşüp yaşayık, şatlanıp yaşayık. Birge yaşayık, birge bulayık. Mine rahmetlergine aytası kile, gel rahmetlergine. Bek zor rahmet sizge tilekleriniz içinde, engemeğiniz içinde. Hürmetli milletteşlerimiz, bu minutlarda siz Sakhalin Utrağı'ndan kelgen, hem Sakhalin Utrağı'nda yaşayışı Tatarlarımızın jetekçisi dep aytayık, lideri dep aytayık, eymi Zekiye Hanım Velitova bilen engemeni tыңladыңыз. Келесі ұшырашуларға kadar sağ bulaşabыз.